أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muhtaram musulman kardeşler. Инде elhamdülillah Allah'a şükür musulmanların sаны artkandan arta. Bizning халкыбыз да татарлар dinge киләләр әкрен-әкрен генә. Әлбәттә без теләгәнчә төркем булып, инде татарның 100% да намазга басты дип әйтә алмыйбыз. Шулай да халкыбыз арасына әкрен-әкрен генә дин керә. Елдан-ел корбанны күбрәк чалалар. Намаз укучылар саны арта, Аллаға шükür. Һәм әлбәттә дин өлкәсендә белемебез дә арта. Менә элек бер төрле сораулар биргән булсалар, хәзер инде сыйфатлы динне аңлап, белеп сораулар бирәләр. Шулай итеп, динебез артып үскән сайын, мөселманнарның саны арткан сайын, динебез турында мәгълүмат, белем дә арта. Ләкин шуларга карамастан диннең сыйфаты төшкән кебек. Ягъни, монда эш белем турында түгел, мөселманнарның дини сыйфаты. Кай вакытта зарланалар. Мөселманнар, мәсәлән, әдәпсез, яки ниндидер дырфа, яки үзләрен дөрес тотмыйлар, дөрес киенмиләр, тышкы яктан дөрес түгел дип. Менә шундый сүзләр белән мөселманнарны гаепләп җибәрәләр. Ул гына түгел, элекеге безнең бабайлар мондый түгел иде, әбиләр мондый түгел иде дип әйтәләр. Һәм хәтта диндә булган мөселман кешесе дә кай вакытта уйлап утыра, мәсәлән, берәр авылга барса, яки берәр ярыгарак җиргә барса, карале ди. Бу кеше бит дин турында бик әз белә. Ләкин динне тотып яши ди. Ягъни аның дин белән яшәүе минекенә караганда сыйфатлырак, яхшырак, гәрчә минем белемем дин турында аныкына караганда күбрәк булса да ди. Менә шундый сораулар туа. Ягъни дин турында булган белемебез белән тормышта яшәгән хакыйкать кай вакытта аерылып тора. Бит чыннан да татарларга мөрәҗәгать итсәң, татарларның күбесе дин турында хайран гына белем белән безгә җавап бирәләр. Эшергә ярыймы дисәң, хәмер турында сүз бара инде, юк диләр. Дуңгыз ите ярыймы дисәң, юк диләр. Ягъни намаз уку турында, ураза турында, Фатиха сүрәсе, Әл-Хәм, Кул һуалла андый сүзләрне, әйберләрне беләләр. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шулай итеп дилемма килеп чыга. Дин турында белемебез бар, кай вакытта хәтта бик күп, менә нишләптер тормышта яшәгәндә бу күренми. Ни өчен алай икән? Моның мөхтәрәм кардәшләр җавабы бик гади. Безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белем алырга гына түгел, белем белән гамәл кылырга куша. Менә Умар радиллаһу анһу әйтә, без ди Коръән ятлаганда ди, билгеле бер аятларны ятлаганнан соң, тормышта аны кулланмыйча башка аятларга күчми идек ди. Я булмаса, ниндидер бер сүрәне ди, без 10 ел ятлый идек ди. Ничек инде 10 ел буе бер сүрәне ятларга була. Ягъни тормышта менә шулай куллана, аларның ул башларына гына түгел, телләренә, әгъзаларына, тормышларына сеңә торган булган алган гыйлемнәре. Менә шулай итеп, әгәр дә хәзер инде сорау бирсәләр, элекеге бабай, совет чорындагы түбәтәен кигән, чалбар балагын аяк башына кыстырган, аягына галошын кигән дә әкрен генә мәчеткә бара. Аның сөйләшүендә, үзен тотуында, азан әйтүендә, намаз укуында, кешегә киңәш бирүендә исламның 100% чагылышы бар. Ләкин мәдрәсә бетергән, бәлки академиялар бетергән бер мөселман кешесе бүген мәчеткә барганда урамда, аның чагылышында син мөселман кешесен күрмәскә мөмкин. Җавап менә шушында. Булган гыйлемне кулланмау. Булган гыйлемне син әзеңгә куллансаң да, яки әз гыйлемеңне күп итеп куллансаң, ул күп белемгә караганда әйбәтрәк. Белем дигән нәрсә бигрәк тә ислам динендә. Ул аны китапка җыя торган, куен кесәсенә сала торган, яки каядыр сандыкка сала торган әйбер түгел. Хәтта башыңда җыеп йөри торган әйбер дә түгел. Белем ул
гамәлләребездә булырга тиеш әйбер. Менә син бүген кечкенә генә бер әйберне белеп алдың. Мәсәлән, уң кул белән ашарга кирәк. Син инде аны бүген үк тормышыңда кулланырга тиеш. Бүген син мәсәлән белеп алдың. Иртә белән 7 хөрмә ашау сихердән саклый икән. Кулдан син аны тормышыңда. Әгәр дә син шушы белгән белемеңне тормышта куллана башласаң, һәрберсен вагын синең тормышың дини тормыш булачак. Ләкин син аны белеп, башыңда туплап, кешеләргә сөйләп кенә йөрсәң, бу очракта әлбәттә синең инде тормышыңда дин булмый. Сүзеңдә генә була. Син бер йөри торган бер китап кына. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям андыйлар турында әйтә. Элек тә булган шундый кешеләр ди. Алар ди күп гыйлемле булганнар, ләкин үтәмәгәннәр. Булар китап күтәреп иргән ишәк кебек ди. Коръән Кәримдә шулай дип әйтелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтә, әгәр дә кеше гыйлем ала икән, башкаларны өйрәтер өчен, шуның белән дан шөһрәт казаныр өчен, ләкин бу гыйлемен тормышта кулланмаса да, ул галим тәмухта ди. Ягъни бу белемле кеше тәмухта. Я булмаса, әгәр дә шушы белеме белән тәкәбберлеге генә артса, я булмаса, кешенең гаибен эзләргә бу бер сәбәп булса, әлбәттә бу белем файда китермәячәк. Моңа безгә бер яхты мисал булып тора шайтан. Шайтан ул һәр галимнән дә галимлерәк. Әгәр дә шайтанны куйсалар, һәм куйсалар берәр галимне, мөселман галимен, шайтанның гыйлеме күбрәк дин буенча, тарих буенча да. Ул Адәм галәйһиссәламны да күргән, ул җәннәтне дә күргән, җәһәннәмне дә белә, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылган меңнәр еллар буе. Аның гыйлеме бик зур. Ләкин аның гыйлеме аңа файда бирми. Чөнки ул аның белән гамәл кылмый, шушы гыйлем белән. Мөхтәрәм кардәшләр, монда тагын шундый әйбер дә бар. Кай вакытта алган гыйлем күңелгә рәхәт бирми. Ягъни син аны теләсәң дә тормышта куллана алмыйсың. Монда безгә җитми тәүфиq, хидаят, Аллаһның нуры җитми. Ягъни алган гыйлемне куллану гына түгел, кулланган вакытта ләззәт алу да кирәк. Мәсәлән, Адәм галәйһиссәламның гыйлеме бар иде. Җәннәттә бар иде агач, аннан ашарга ярамый. Гыйлеме бар. Ләкин ниндидер мизгелдә ул аны онытты. Ниндидер нур китте. Һәм ахыр чиктә шушы гыйлеме булса да, хаталанып, ул гынах кылды. Менә шуның өчен дә бу дөньяда да шулай булырга мөмкин. Белемле кеше хаталар кылырга мөмкин. Ләкин шайтан хатасыннан соң, ул хатасын танып, кире туры юлга басмады. Әмма кеше, Адәм баласы, хатасын танып, кире туры юлга басырга тиеш. Шулай иткәндә ул алган гыйлемен элекеге дәрәҗәсен кире кайтара ала. Хаталану ул була торган хәл. Кешедә була ул. Әмма аны яңадан сәтергә мөмкин. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук гыйлем белән файда китерәм дисәң, бик мөһим әйбер бар. Гыйлемне аларга кирәк, шушы гыйлемне үтәгән кешедән. Ягъни элек-электән әйткәннәр. Гыйлем аласың килсә, кара, әйткән сүзе белән яшиме бу кеше? Әгәр дә әйткән сүзе белән яшәсә, шуннан гыйлем алыгыз дигәннәр галимнәр. Ләкин әйткән сүзе белән яшәмәсә, аннан ерак торыгыз, бу галим түгел дигәннәр. Менә шулай итеп бар гыйлем, аны тормышка ашыру, Аллаһы Тәгаләдән тәүфиq, хидаят сорау, һәм шушы алган гыйлемең белән ләззәтләнеп яшәү. Менә булар бөтенесе бергә булганда гына камил мөселман барлыкка килә. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.